Хайырлы кеш, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Көн яңалыкларына керешкәнче бу көн белән бәйле тарихи вакыйгаларны барлыйк. 1962 елда РСФСРның югары һәм урта белем бирү министры карары нигезендә Казан дәүләт университетында журналистика кафедрасы ачыла. Хәзер ул Казан федераль университетының мәдәни багланышлар һәм журналистика югары мәктәбе. Шушы ук көнне 1996 елда Минтимер Шәймиев икенче срокка Татарстан президенты итеп сайлана. Аның өчен 1,968,130 кеше тавыш биргән. Бу республика халкының 97%. 1991 елга беренче сайлау белән чагыштырганда Минтимер Шәймиев 837 меңгә күбрәк тавыш җыя. 2004 елның 24 мартында Мәскәүдә Казанның 1000 еллыгына багышланган күргәзмәсе ачыла. Аңа Казаннан 192 экспонат алып барганнар, калганнары Мәскәү раритетлары булган. Хәзер үткәннәрдән бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Казан галимнәре коронавируска каршы вакцина әзерләй. Теге вирус белән эшләнмәячәк, әмма аның геномы белән. Ул күп белән әзер булачак һәм аны иң беренчеләрдән булып кемгә сынаячаклар. Руслан Хусейнов белеште. Йөрисе юллар алда. Безнең эш дәвам итә. Хәзер объектта 73 кеше эшли һәм 20 техника. Казанның Кояшлы шәһәр микрорайонында яшәүчеләр шәһәр үзәгенә тизрәк йөри башлаячак. Бу хакта Илгиз Шәкуров. Эш сәгать урынына 30 минут. Һәрберсенә дә аларның без тырышырга тиешбез вакытында ярдәм күрсәтүне. Татарстанның санитар авиациясе эше, вертолетлар гөрселдәве. Бу хакта Алия Хайретдинова. Медальгә лаек сыер. Алар тагы да күбрәк булсыннар иде. Мөнәсәбәт безнең аларга яхшы инде. Кукмара районындагы Сөтлебекә ни рәвешле рекорд куйган? Бу хакта Райда Вәлиуллина. Татарстанда тагын бер кеше коронавирус яктырганнан республикага Аргентинадан алып кайталар. Татарстанда яшәүче хатын-кыз әлеге илдән Мәскәү аша килә. Хәзер ул Казанның йогышлы авырулар хастаханәсендә. Аның белән бергә самолетта очкан барлык пассажирлар да тикшерелгән. Исегезгә төшерәбез, коронавирус башкаларга куркыныч тудыра торган авырулар исемлегенә кертелгән. Шуңа да карантин режимын бозучыларга карата җинаять җаваплылыгы каралган. Андыйлар 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Хәзер дөньяда коронавирус яктыручылар саны 395,647 кеше. Үлүчеләр 17,241 кеше. Россиядә коронавирус диагнозы 495 кешегә куелган. Аларның күпчелеге Мәскәү өлкәсе һәм Санкт-Петербургта. Бүген премьер Михаил Мишустин коронавируска тест ясау өчен Роспотребнадзорга тиз арада лабораторияләр булдырырга кушты. Бу эшкә төбәк җитәкчеләре дә кушылырга тиеш. Коронавирус белән бәйле барлык мәгълүмат белән дә тулырак stopkoronavirus.rf порталында танышырга мөмкин. Казан федераль университетының фундаменталь медицина һәм биология институты галимнәре коронавируска каршы вакцина ясау белән мәшгуль. Ул 2 айдан әзер булыр дип өметләнәләр. Хәзер вирусның цифрлы күчермәсен галимнәр күзәнәкләргә кертә. Май башына ук препаратны тышканнарда аннары дәүләт лабораторияләрендә тикшерә алачаклар. Руслан Хусейнов дәвам итә. Нам нужно натренировать организм, чтобы он... Константин Иванов тәүлек буе ноутбук каршында ул Казан федераль университетының галимнәре белән бергә чит ил хезмәттәшләренә параллель рәвештә коронавируска каршы вакцина эзли. Менә шушы тач кебек вирусның цифрлы күчермәсен алар шартлы күзәнәкләргә кертә. Вакцина ясау өчен вирус үзе кирәк түгел диләр, чөнки геномы билгеле. Ул үзенә күрә бер формула кебек. Коронавируска каршы вакцина үстендә эш күптән түгел генә башланды. Якынча әйткәндә, бер ай ярымнан соң бу вакцина әзер булачак. Ул теге вирус белән эшләнмәячәк. Коронавируска каршы вакцина ясаучы галимнәр никадәр күбрәк булса, шулай отышлырак дип белгечләр. Берсенеке ярдәм итмәсә, икенчесе булышмыйча калмас. Тәҗрибә уртаклашып эшлиләр. Китайские коллеги Кытайда яшәүче хезмәттәшләребез беренче булып коронавирус геномын белә алды. Хәзер бу эш инде Россиядә дә башкарыла. Вирус аксымнарын ачыклау өчен безгә бу мәгълүмат җитә. Шуннан чыгып вакцина булдырыла. Әле үзәктә тәҗрибәләр беренче тапкыр гына уздырылмый, узган ел тышкан бизгә генә каршы яңа алымнар эзләгәннәр иде. Безнең әлеге үзәктә 2010 елдан бирле төрле молекуляр биология өлкәсендә тәҗрибәләр уздырыла. Күргәнегезчә, барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Бик тәҗрибәле белгечләр эшли. Коронавируска каршы вакцина ясауда өлкән һәм кеше хезмәткәрләренең барысы да диярлек катнаша. Әгәр дә инде ул уңышлы гына килеп чыкса, яңаларын һәм башкаларын ясау күпкә тизрәк була дип белгечләр.
Вакцинаны сынап карага тышканнар әзер инде. Аларны дәвалый алсалар, 2 айдан дәүләт лабораторияләренә җибәрәчәкләр. Хәзер Ирлең 35 лабораториясендә вакцина сырын эзлиләр. Исемлектә Казан белән бергә Мәскәү белән Новосибирск фәнни үзәкләре дә бар. Руслан Хусаинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ливади шифаханәсенең элекеге баш табибы ярты миллиард сумга кагылышлы эш буенча кулга алынган тикшерү нечкәлекләре хакында Реальное время интернет-газетасыннан укыгыз. Почта хезмәткәрләре дә коронавируска каршы чаралар күрә башлады. Шуның аркасында хәтта газет-журнал тартмаларны илтү тәртибе дә үзгәрәчәк. Хәзер аларны халык белән туры элемтәгә кермичә, әмма ишектән ишеккә җиткерү схемасы өйрәнелә. Россиянең 60 шәһәрендәге почта ташучылар медицина битлекләре дә олачак. Алия Хайретдинова әлеге үзенчәлекләр турында бүген почта хезмәткәре белән әңгәмә кырды. Гөлия Илдаровна, исәнмесез? Исәнмесез. Гөлия Илдаровна, менә бүген урамда коронавирус. Әмма бу почта бүлекләренең эшен әлбәттә инде туктатмый. Менә сезнең хезмәткәрләрегез, алар инде шундый риск зонасында. Аларны саклап калыр өчен бүген нинди саклану чараларын күрәсез? Бүген Татарстанның барлык почта бүлекчәләрендә дә без саклану чараларын күрәбез. Хезмәткәрләрнең температураларын үлчибез, аларның авыртамы юкмы икәненә игътибар итәбез. Шулай ук помещенияларны яхшылап чистартабыз, дезинфекциялибез. Менә бу процедураларны ешрак үткәрәбез. Менә маскалар белән дефицит юкмы? Аларны сатып алуда кыенлыклар килеп чыкмыймы? Якын арада Почта Россия барлык хезмәткәрләрне дә маскалы итәргә вәгъдә итә. Менә бүген инде телевизорны кушсаң да, радионы кушсаң да, өйдә утырырга киңәш итәләр. Әмма нәрсә генә булса да, почтада чират булмый калмый. Менә сез шул чиратларны бетерер өчен, монда килүче халыкның санын киметер өчен нинди эш башкарасыз? Почта Россиянең официаль сайты аркылы һәм мобиль приложениесе аркылы өйдән чыкмый гына онлайн режимда посылкалар җибәрергә мөмкин. Әгәр дә инде сүз ниндидер түләүләр турында бара икән, әйтик анда квитанция түләү буенча һәркем почтальонны өенә чакырып, почтальонның махсус МПКТ дигән аппараты ярдәмендә шул түләүләрне түләргә мөмкин. Менә шул игә килү турында сүзне дәвам итик әле. Менә тиздән инде посылкаларны да игә китерәчәкләр. Әмма шул чакта инде почта хезмәткәре посылка алучы белән күрешми дә, аралашмый да, ниндидер элемтәгә керми. Ничегрәк булачак ул, кайчан булачак ул? Татарстанда әлегә бу хезмәт эшләми. Безнең курьерлар бүгенге көндә инструктаж үтәләр. 8 апрельдән әлеге хезмәт үз көченә керер дип көтәбез. Менә бу хезмәт ул түләүле булачакмы? Бу инде сорау һәркемне борчыйдыр. Бу хезмәт түләүле булачак, аның тарифлары турында әлегә әйтә алмыйбыз. Гөлия Илдаровна, бик зур рәхмәт сезгә шундый кызыклы әңгәмә өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Карантин вакытында кредит һәм ипотеканы ничек түләп барырга, эшкә вакытлыча яраксызлык кәгазен ничек алырга, ялга юлламаны алдан алып куючыларга хәзер нишләргә? Әлеге һәм башка сорауларга Россия юристлары берлегенең Татарстандагы бүлеге һәм адвокатлар палатасы белгечләре җавап бирәчәк. Бушлай кайнар линия телефоны бүген эшли башлады. Иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр шалтыратырга була. В колл-центре работает 3 человека. Халык шалтыратуларына 3 белгеч җавап биреп барачак. Безнең берлектә юристлар һәм адвокатлар палатасы хезмәткәрләре үз теләкләре белән бушлай юридик ярдәм дә күрсәтә башлады. Коронавирус таралырга бәйле рәвештә шәхси бизнеста кыенлыклар килеп чыкса нишләргә? Эшмәкәрләрне борчыган сорауларны хәзер кайнар элемтә телефоны буенча бирергә мөмкин. Шалтыратуларны 203-2908 номеры буенча кабул итәләр. Мөрәҗәгатьләрне эшмәкәрләр хукукын яклау буенча вәкаләтле вәкил аппараты караячак. Фәрит Габделбәниев сүзләренә караганда, аеруча да зур игътибар иң күп югалтулар кичерә торган предприятиеләргә бирелә. Коронавирус белән көрәшкә үзләреннән өлеш кертүче оешмалар ташламалы займ алырга мөмкин. Ул 1%-ны тәшкил итәчәк. Россиянең сәнәгатьне үстерү фонды шундый тәкъдим белән чыккан. Бу программа эпидемия чирләрен ачыклау, кисәтү һәм дәвалау өчен чаралар, җайланмалар уйлап табучы компанияләргә кагыла. Аларга 2 елга кредит алу мөмкинлеге бирелә. Суммасы 500 миллион сумга кадәр. Әлеге акчаны чимал материаллар өчен тотарга була. Фондның консультация үзәгендә бу хакта өстәмә мәгълүмат алырга мөмкин. Кире кайтарып булмый торган билетны да тапшырырга мөмкин. Россия тимер юллары 10 апрельгә кадәр шундый мөмкинлек бирә. Моны тимер юл вокзалы кассаларында онлайнда башкарырга була. Билетны кайтарган өчен 210 сум 60 тиен акча тотып калыначак. Хәзер карантиндагы кешеләр билетларын чикләү бетерелгәннән соң тапшыра ала. Моның өчен медицина оешмасыннан белешмә кирәк.
Коронавирус зур Казан бөҗрасы төзелешенә йогынты ясамый. Бу хакта безгә бүген эш баручы мәйданда хәбәр иттеләр. Башкаланың Булатов белән Борисовская урамнарын тоташтырачак юлның яртысы әзер диярлек. Төзелеш кайчан тәмамланачак? Эш барышын Илгиз Шәкүров күреп кайтты. Монда машиналар өчен 2 юл булачак. Урта трамвай юлы үтәчәк. Бик тиздән монда машиналар җилдерәчәк. Казанның Булатов белән Борисовская урамнарын тоташтырачак юлның яртысы әзер. 800 метр озынлыкта 4 полосадан торачак уртадан трамвай линиясе уза. Бу юллар Зур Казан бөҗрасының беренче этабына караган мәйдан. Аның буенча Кояшлы шәһәр микрорайоныннан Үзәккә санаулы минутлар эчендә барып җитеп булачак. Безнең эш дәвам итә. Хәзер объектта 73 кеше эшли һәм 20 техника. Әлеге кадрлар узган елның июлендә төшерелгән. Аннан соң инде шактый эш башкарылган. Бу көндәрдә төзүчеләр терәк диварлар һәм юл үткәргеч баганалар төзелешен тәмамлаган. Моның өчен 1 тоннага якын арматура кулланыла. Һава торышы да эшчеләр өчен кулай. Осень, зима. Көз белән кыш айлары эш өчен бик уңайлы булды. Эшемәс өчен җылы киенәбез. Эшләгән кеше гомумән эшеми инде ул. На данном участке предусмотрено. Әлегә күбесе макетта гына төзелеп килүче юл мәйданында җәяүләләр кичүе дә бар. Кар булса да җир эшләре дәвам итә. Территориядан 7000 кубометр җир чыгарганнар инде. Юллар имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты буенча төзелә. Эшләр 30 августта төгәлләнер дип планлаштырыла. Димәк, яңа юл казанлыларга Тассырның 100 еллык уңаеннан зур бүләк булачак. Бу гына да түгел, магистраль әлеге истәлекле дата исемен йөртәчәк. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Бер ветеранга ишек алдында концерт. Әсгать Мерсияповны ничек олылыйлар, Айгөл Бәдретдинова күрде. Медальгә лаек сыер. Алар тагы да күбрәк булсыннар инде. Мөнәсәбәт безнең аларга яхшы инде. Күкмара районындагы Сөтлебикә ни рәвешле рекорд куйган? Бу хакта Райля Вәлиуллина. Бүген Рөстәм Минханов Татнефтьнең директорлар советы утырышын үткәрде. Агымдагы елның 2 аена бюджет үтәлешен карадылар һәм план билгеләделәр. Компания җитештерүнең экологик сыйфатын арттыруны дәвам итә. Энергияне 2дән артык җылылык энергиясен 34% азрак кулланалар. Экологиягә зыян китермәү максатында шулай ук парник газларын һәм углерод эзләрен киметү бурычы тора. Утырышта президент коронавирус белән бәйле рәвештә предприятиеләрдәге куркынычсызлыкка да игътибарны көчәйтергә кушты. Периметр зоны риска людей, которые за границей были, это не прерогатива больницы, это МВД должно их находить. Вот Наиль Павлович меня проинформировал. Вот эти вопросы нам надо взять на контроль. Татарстан президенты рәислегендә бүген Татнефть Химинвест холдинг җәмгыятенең дә директорлар советы утырышы узды. Анда инновацияле проектларны карадылар. Пропилен оксидын алу ысулын Кнету кыхтый белгече тәкъдим итте. Бу бик кирәкле продукттан төрле материаллар җитештерелә. Утырышта Казан федераль университеты вәкиле Иярчин газны саклау технологиясын тәкъдим итте. Рөстәм Минханов аның киләчәге бар дип искәртте. Бу технологияны куллану даирәсен һәм аның икътисади нигезен өйрәнергә кушты. Тагын бер проект яраксыз аккумуляторларны кабат куллану белән бәйле. Аны Чалладагы Кариб металл заводы гамәлгә ашырга тели. Татарстанда туберкулез белән авыручы балалар саны арткан. Республикада узган ел 1000нән артык кешедә әлеге чир табылашының 37се балалар. Кара исемлектә 8 район исәпләнә. Яшьлүзән, Теләче һәм Әгерҗидә авыру иң күп теркәлгән. Бу хакта белгечләр бүген туберкулезга каршы көрәш көнендә сөйләделәр. Башлангыч чирында ачыкласаң, чир дәвалана, әмма республикада меңләгән бала хәзергәчә тикшерелмәгән. Балаларда туберкулезны кеше яшьтән ачыклау өчен иммунны диагностика үткәрелә, әмма узган ел 10398 ата-ана аннан баш тартты. Бу 2018 ел белән чагыштырганда 13%-ка күбрәк. Татарстанның санитар авиация хезмәте быел очышлар санын арттырачак. Әле 3 ел элек кенә катлаулы авыруларны йөртүче вертолетларны елына 86 тапкыр очса, бүген бу сан 2 тапкырга арткан. Бу күрсәткечләргә сәламәтлек саклау илкүләм проекты ярдәме белән ирешәләр. Әлеге ашыгыч ярдәм хезмәтен ничек көчәйтергә җыеналар, Алия Хәйретдинова белеп кайтты. Белмәсәң, шит ил фильмыннан алынган кадр дип тә уйлап була, әмма бу Татарстанның санитар авиациясе эше. Менә әле дә вертолет эшендә авыру кеше. Баш миенә кан сауган пациентны Буадан РКБга 35 минут эшендә китереп җиткерәләр. Машинада ул бу араны 4 сәгать узар иде.
Санавиация хезмәткәрләре 20 минут эчендә республиканың теләсә кайсы районына барып җитәргә әзер. Вертолетлар вакытны ким дигәндә 2-3 мәртәбә киметә. Сэкономлены на доставке. Яңа калдырылган вакыт дәвалану процессына да яхшы йогынты ясый. Уңай нәтиҗәгә дә фаразлар да ышанычлырак була. Санитар авиация берничә юнәлештә эшли. Ерак районнардан авыруларны РКБга китерә, кирәк икән шунда ук белгечләрне дә илтеп куя. Моннан тыш тәҗрибәле табиблар төрле торак пунктларда эшләүче коллегаларына онлайн киңәш бирә. Во всех отделениях. Һәрбер реанимация бүлегендә IP камера урнаштырылган, шулар аша авыруның хәлен белеп, кыяфәтен күреп була. Видеоконференц элемтә, телефон аша киңәш бирү булары күптән җайга салынды. Барысы да авыруның хәленә карап. Булар барысы да сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча эшләнә. Шул максаттан елына Татарстан 30 миллион сум акча бүлеп бирсә, федераль бюджеттан 70 миллион. Былтыр вертолет белән 150 очыш ясалган. Бу елга безнең күбрәк планлаштырылган, ун эвакуацияга күбрәк. Без Шаллы төбәгендә тагын бер локация эшләргә уйлыйбыз. Анда да безнең филиал булыр дип көтелә. Әлегә санитар авиациядә 2 вертолет оча. Планда тагын бер ансат вертолетын сатып алу. Ул төнлә дә очарга мөмкинлек бирәчәк. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камада яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Әзгать Мирсияпов туган көнендә көтелмәгән бүләк алды. Аңа 94 яшь тулу уңайнан подъезд каршына килеп концерт куялар. Сугыш җырында башкарылган һәм үзе ярата торган җырларны җырлыйлар. Ветеранның тәэсирләре һәм иң төп хыялы турында безнең репортаж. Сугыш афәтен күргән Әзгать Мирсияпов бүген аны туган көне белән тәбрикләргә килгән яшьләргә карап соклана. Рәхмәт сүзләре берничә җөмләгә генә сыймый. Бик рәхмәт. 9 май көтергә инде. 9 май җиңү бәйрәмендә дә бик катнашасым килә ди 94 яшьлек Әзгать Мирсияпов күз яшьләрен яшермичә. Вахитов урамындагы бу 45-нче йортның горурлыгы ул. 17 яшьлек егет булып сугышка китә. Куркыныч җәрәхәттән соң чак кына аягын саклап калалар. Ветераннар, сезгә хөрмәт, ихтирамнар. Нардуган ансамбленнән шигырь, җырлар, дәртле биюләр, Әзгать бабайны котларга күршеләр дә кушыла. Әзгать абый бик җырлар ярата. Без бергәрәп утырабыз өстәл артына. Әгәр дә ки бер ике атна, өч атна кирип тормасак та, аның кызы Шалтырата Акмина Госманның сезне әти югалтты дип. Телевизор карарга ярата Акбарс командасы өчен җаната икән, чыгып йөргәне юк, балконда гына һава сулыйм ди. Балконнар зур, 2 балкон, бик зур балконнар. Балконга чыгарга, тырышамдызга, чәй үзем барам. Озын гомеремнең сыры тигез гаиләдә ди ветеран. Әзгать Мирсияповның 3 баласы, 7 оныгы һәм 7 онык чыгы бар. Күкрәгендәге күп санлы медальләргә җиңүнең 75 еллыгына багышланганы да кушылды. Түбән Камадан Айгөл Бәдретдинова, Раушания Сибгатова, Булат Әбделманов, Яңа Гасыр каналы. Республикада язгы кыр эшләрендә катнашырга тиешле барлык техникада әзерме. Районнарда хәзер шуны тикшерәләр. Апас буенча быел 35 меңнән артык гектарда чәчү башкарылачак. Бүген районда машина, трактор паркларында ремонтның иң кызган чагы. Эш барышын безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Бүген көндә 99% без хәзергә нигә чәчүгә техникалар бөтенсе каралган, ремонтланган. Агроактив хуҗалыгында вак-төяк эш кенә калды дип бүлешә җитәкчелек. Машина трактор паркында инде күптән җаваплы хезмәттәләр. Тукландырырга, хорлыкларны җир куенына вакытында кертеп калдырырга хәзерләр. Машина паркы да яңара. Жаңа трактор алдык, 282, бер жаңа К700, Масей Фергенсон дигән бер трактор алдык. 3 жаңа КАМАЗыбыз бар. Ашламаларга, чәчүлекләргә килгәндә чәчүлекләр бөтенесе 100% готовый. Хәзер плюс температура башлангач, плюс протравка ясабаласы бар инде, ячмиңга гына әмне. Рифат Хайретдинов 42 ел дәвамында механизатор булып эшли. Быел да үзенә йөкләнгән көндәлек хезмәттә. Жаңа подшипникны сальниге яшәккә кертеп подшипник таратмаска. Бу инде бу чыгарган конторларны ватып бара бу менә җирсенә конторларны. Раил Нигъмәтуллин биредә иң яше мәктәпне тәмамлауга инде 10 ел вакытта узып киткән ди ул. Ел әйләнәсе эштә, әтисе белән язын, җәен, көзен кырлардан кайтып керми. Бүген Раилгә өр-яңа техника тапшырганнар. Зарплата вовремя, айныкнайга биреп баралар, Аллаһ шөкер, әйбәт, нормально. Сезонда булай, аннары комбайнда эшлим инде мин. Комбайна тоже нормально. Көзге культуралар яхшы сакланган, шушы көннәрдә аларны ашлама белән тукландыру башланыр дип көтәләр. Апас районнан Радик Гыймаев, Гөлнара Сөнгатуллина, Гадел Галиев, Яңа Гасыр каналы. Әгәр кеше булып тусса инде күптән герой ана исемен алар иде, һәммә ул Габгади Сыер, Сүз Кукмара районының Вахит авылы фермасындагы Сандугач исемле сөтле бикә турында. 14 ел эчендә 10 бозау китереп, шул арада 90 тонна сөт тә биргә өлгергән сыерны хәтта хөкүмәт йортында да телгә алалар. Рекордчы Сандугачның сере нидә? Раилә Вәлиуллина белешеп кайтты.
7 малай, 3 кыз. Әмма сүз хәзер герой ана турында түгел, рекорд куйган сыер турында бара. Сандугач исемле әлеге сыер токтарга уйламый һәм 11-нче бузавын алып кайтырга җыена. Сандугач янында карлагач сыерларның исемнәре генә түгел, биографияләре дә охшаш. Икесе дә рекордчы, икесенә бергә 20 бузау китергәннәр. Әмма Сандугачның тәҗрибәсе бераз зуррак. Тагын бер бузавы июльдә туар дип көтәләр. Аларны үз балаларыбыз шикелле яратып кына торабыз инде. Семья шириннары шикелле. Шулпан Газизуллина сыерның холкын инде яттан белә. Фермада хезмәт куйган 23 елының 14-е Сандугач янәшәсендә. Шуңа бу сыерның рационын яхшы белә. Анда бөтен витаминнар, премикслар барсы да кушылган, саламы, пешәне барсы да кушылган. Шуны бик тәмле итеп әзерләп кертәләр. Вакытында бирелгән азык, яхшы мөнәсәбәт, чиста торыр урын. Кирәк булса, массаж да ясыйлар. Сыерлар өчен бар шартлар да тудырылган. Вакытында бүтән прививкалар, ветеринарный мероприятиялар, бүтән эшләнеп барыла. Ошаулар инде дөрес күләмдә, дөрес дәрәҗәдә ошатылса, әле Алла бирсә, киләчәктә дә монда сыерлар булыр дип үмитләнәбез. Кашан бутаулаган, ничә күп мәсәт биргән, бүтән данлар шушы программада күренә. 2000 ярым сыерның бөтен биографиясе әнә шулай компьютерда саклана. Әгәр Сандугач кеше булып туган булса, бу мәгълүматлар арасында аның герой ана булуы да өстәлер иде мөгаен. Герой анага һәйкәл куюлары әлбәттә икеле, ни дисәң дә кеше түгел, сыер бит. Шулай да машина хәтле машинага һәйкәл куйганнар икән, рекорд куйган сыер. Нәрсәсе белән ким? Күкмара районыннан Раилә Вәлиуллина, Данил Фиятов, Яңа Гасыр каналы. Кысла тотам дип үзе тотылган Татарстан хокук сакчылары шундый юл белән акча эшләргә җыенган браконьерны кулга алган. Аны Түбән Кама су саклагычы тирәсендә эләктерәләр. Ир-ат инде 500 кысланы кулга төшергән булган. Янында аларны каптыру өчен төрле җайланмаларында тапканнар. Китерелгән зыян 50 мең сумнан артык. Хәзер җинаять эше кузгатылган. Хокук бузучыны 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Төлкілер кешеләргә якыная, шундыйларның берсе Мәскәү өлкәсендә яши, тик кырда түгел, Кулаковлар гаиләсендә. Ул 2 эт белән бер вольерда көн күрә, алар белән бергә ашый, уйный, ир кеше төлке тоту турында 1 елдан артык уйлана. Чит ил видеороликларыннан күреп тәвәккәлли, хәзер аның төлкесе социаль челтәрләр йолдызы. Йылкы койрыкның көндәлек маҗараларын хуҗасы видеога төшереп интернетка алып бара. Это уже игра. Насчет того, насколько больно она сейчас кусается, нет, она не больно кусается. Йылкы койрыклар гомумән кешеләрнең дусларына әйләнеп бара. Татарстанның да шундый кыргы йылдызлары бар. Әйтик әле март башында гына балык бистәсе балыкчылары янына килеп бер төлке сыйланган иде. Аны видеога да төшергәннәр. Шулай ук былтыр көзен Түбән Камадан да шундый ук видео хәбәр алган идек. Анда да бер төлке көн сайын кешеләр янына килеп ни ташый икән. Ул Бөек Ватан сугышы елларында 150-гә якын шигырен, 18 поэмасын, 2 повестен, 1 пьесасын кәгазенә автоматы өстенә куеп яза. Каһарман шагыйрь Фатих Кәримне ничек искә алалар? Бу хакта иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Шәхесләр сәхифәсендә каһарман шагыйрь Фатих Кәрим. Әлеге сәгатькә без җиткергә теләгән яңалыклар шулар иде. Алда әле сезне спорт яңалыклары көтә. Бер-берегезгә аеруча өлкәннәргә карата игътибарлы булыгыз. Әти-әниләрегез, әби бабаларыгызга шалтыратып хәлләрен сораштырган отмагыз. Бәлки кирәк әйберләре бардыр. Новый офис обслуживания потребителей ОАО «Сетевая компания Победа». Наша основная задача – это присоединение объекта потребителя к электрическим сетям. Свет начинается с заявки на победу. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Хәерле кич, исәнмез. Эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Татарстанның җиңел атлетика белән шөгыльләнүче ветераннары Пензада узган ил күләмендәге ярышларда призлы урыннарга күтәрелде. Хәзер яуланган күп санлы кубок медальләрен сакларга лаеклы урын кирәк. Спорт стасы Мәхмүд Шакиров ярыштан соң үзенең хис-кичерешләре белән уртаклашты. Ветеран спортчы Мәхмүд Шакир улы җиңел атлетика буенча Пензада узган Россия чемпионатында 2 көмеш медаль яулаган, команда исәбендә балкып торган кубок. 9 алтын, 10 көмеш һәм 10 бронза медаль яулап алдылар. Команданың составында иң яхшы нәтиҗәләргә
спорт стасы Илин Юра. Нижекамск шәһәреннән лайык булды. Пензада узган ярышларда өлкән яшьтәге спортчыларыбыз Чиләбе өлкәсе вәкилләренә генә куллашып, 2нче урынга лаек булды. Безнең җыелма команда составына чакырылган кешеләребез шушы хәзерге заман бүгенге көннең проблемасыннан куркып, күрәсең, бармый калдылар. Хотя бы 5-6 бармый калган кешенең берсе генә барса да, без Татарстан белән беренче урында буладыр. Җиңү шатлыклары белән бергә мәшәкатьләр дә юк түгел. Яуланган кубок медальләрне куярга урын юк. Берничә ел элек Мәхмәт әфәнде үзәк стадион манежына кубоклар өчен махсус урын ясарга тәкъдим иткән. Республика һәм ил данын яклаган чемпион-ветеран бу мәсьәләнең уңай хәл ителүенә өметләнә. Бу көннәрдә йөзү буенча Россия кубогы этабы ахырына якынлашты. Татарстан җыелма командасында чыгыш ясаучы Әлмәт вәкилләре анда алдынгы нәтиҗәләр күрсәтте. Нефтчеләр каласының Олимпия спорт мәктәбендә шөгыльләнүче яшьләре барлыгы 9 медаль яулауга иреште. Кайбер баскетбол коллективларына вакытыннан алда ярышлардан төшеп калырга туры килә. Баскетбол ярышында Калев командасы ВТБның бердәм лигасында вакытыннан алда ярышны төгәлләде. Спортчыларның бу карары Эстониядә коронавирус таралу куркынычы белән бәйле. Онда гадәттән тыш хәл игълан ителгән. Масса күләм чаралар булмый. Калев командасы турнир таблицасында 5нче урында тора иде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бөгелмә баулы азнакайда кар явачак 0 градус. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама, Яршалы, Алабугада урыны белән явым-төшемнәр, температура 1 градус җылы. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кыска вакытлы кар 0 градус тирәсе. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтайшта сүрән көн 1 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буе Чүпрәледә аязучан болытлы һава, җылылык 2 градус. Чистая Нурла Томады Ширмешәндә бераз кар явачак, 1 градуска кадәр җылы. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган гиделик сютелдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен гиделик сютелне йомшарта һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, көндез 0-2 градус җылы. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.